Казанның Әмир Мәҗитов музейында шаллы рәсеме, Татарстанның от казанган сәнгать эшлеклесе Рият Мөхәммәтдиновның күргәзмәсе ачылды. Тынлык мелодиясы дип исемләнгән күргәзмә рәссамның 70 яшьлек юбилее уңаеннан оештырылды. Күргәзмә залыннан Фәннур Хәсәнов һәм Тахир Хәсән видеоязмасы. Сегодня мы собрались для открытия выставки «Заслуженный деятель Татарстана». Рәссам Рият Мөхәммәтдиновның әлеге күргәзмәдә җыелган күбесе әсәрләре шәхси коллекциясеннән. Шул ук вакытта картиналарының 6-сы Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музеенда, Яршаллы картиналар галереясендә 18 әсәре, Алабуга музей тыюлыгында 14 картинасы саклана. Авторның бер күп әсәрләре Россиядә һәм чит илләрдә дә шәхси коллекцияләрдә урнашкан. Рият Мөхәммәтдиновның күргәзмәсе зур булмаса да, үзенең күләме белән, эштәлеге белән күләм белән. Ул безне борынгы чырларга, эпоска, татар мифологиясына, татар әкиятләренә, безнең каһарманнарыбыз янына, алар яшәгән мөхиткә алып кирип китә. Монда без яраткан, без тудырган табигать та, хайван дөньясы, ләкин алар барысы да нендедер мифологик шәкилләрдә, мифологик образларда. Төсләре дә безнең табигатыбыз төсе. Безнең сурәтләре дә безнеке, барысы да безнеке. Ләкин буларда нендедер тылсым бар. Чөнки аларның менә бу эшләү формуласы, әле мондый формулалар эшләнгән иҗат әсәрләре юк иде. Кыйлган, алар кыйлган кебек. Мәрмәрдән кыйлган кебек, алтыннан кыйлган кебек, әйтерсең аларның табигаты тудырган. Ходай Тәгалә монда космостан алар безгә Ходай Тәгаләдән космостан төшкән бер хәбәрләр кебек. Хәбәр, криптограмма диләр инде аларда. Бер мизгелдә карап кына итмисең, канәгатьләнмисең, уйлый башлыйсың. Менә бу әйберләр орнаментка әйләнәләр. Тора бара алар орнаментка әйләнәләр. Орнаменттан соң инде әнә каллиграфия сәнгатенә әвереләләр. Рият Мөхәммәтдинов тумышы белән Башкортстанның Мәчетле районы Яңа Мөслим авылыннан Уфа педагогика училищесының сәнгать графика бүлегендә белем ала. Аннары Башкорт педагогика университетының сәнгать графика факультетын тәмамлый. Татарстанда инде 30 елдан артык яши һәм эшли. Яршаллыга кайта. Камазда рәссам булып эшли. Плакатлар, афишалар яза, шрифтлар төзи. Аннан 1990 елдан 1-нче номерлы балалар сәнгать мәктәбендә укыта. Быел аның 17 укучысы бар. 30 елдан артык вакыт эчендә инде 500ләр белән исәпләнә. Һәрбер рәссам үзенекенчә профессиональ белем алганнан соң да ул үз юлын эзләргә тиеш. Үзенең эшләү ысулларын эшләргә тиеш. Үзенең менә шул фәлсәфи фикерләрен җиткерергә тиеш кешегә. Әнә шул әйберләр белән аерылырга тиеш. Тиеш дип инде ул аерыла. Әгәр дә ул фикерен җиткерә алса инде, менә әйтик, мин җышкына чагыштырам җырчылар белән дә. Һәрбер җырчының үз тавышы бар, үзенең репертуары бар. Монда да шулай, аның да менә шул тамашачысы бар. Кемдер аны инде күңеле белән якын итеп кабул итә, кемдер әзрәк равнодушныйрак була. Шын рәссам ул кешегә карамый. Үзенең эштән чыккан инде фикерләрен, эштән переживаниялар бетер. Иләр машу дигә плоскостька чыгара. Әгәр дә килеп чыкса инде, менә шул тамашачыга барып җитсә, аның фикере тик ул максатына ирешкән. Если син тулысынча бирелеп, үз фикерне барып җиткерә алдың икән, үзенең ысулларын белән. Демәк, син җиңеп чыккансың. Рәссамның Казандагы тәүге күргәзмәсе белән музей мөдире, Россия рәссамнар берлеге идарәсе әгъзалары Луиза Мәҗитова, Фәсхетдинова, сәнгать белгече Розалина Шаһиевалар котлады. Тынлык мелодиясы күргәзмәсе белән һәрбер теләгән кеше таныша ала. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.